Хөрмәтле татар телен сөюче хөрмәтле дусларым! Минем исемем Рушания. Мин 32 ел татар телен укытам. Мин рус балаларына, татар балаларына, татар теленә, татар халкының гореф-гадәтләренә мәхәббәт тәрбиялим. Үземнең яшь вакыттагы хатирәләремне искә төшерәсем килеп китте. 80 нче елларда без Казан шәһәренә күчеп килгәч, укучы студентлар, дус студентларым белән без Шәһәрдә, үзебезнең Татарстан башкаласында татарча сөйләшергә ояла идек. Транспортта йөргәндә, кинотеатрларда, кибетләрдә, Казан урамнары буйлап йөргәндә без русча сөйләшә идек. Әти-әниләребез Казанга килгәч, без алар белән дә татарча сөйләшергә ояла идек. Ә без шул вакытта татар телен саклап калуда безнең Татар авыллары, татар халкы, татар авылларында гореф-гадәтләрнең шундый көчле булуы, татар халкының татар телен сөюе, ул без, безнең халкыбызда татар телен саклап калуда бик зур йогынты, бик зур роль уйнады. Ул вакытта безнең татар хал авылларында татарча сөйләшә иде халкыбыз, татарча китаплар укый иде, китапханәләр эшли иде. Шуңа күрә зур юлга чыккан балалар, алар татар теленә үзләренең Туган балаларын, үзләренең яшь балаларын татар теленә, татар телендә тәрбияләргә тырыштылар. Ә хәзерге көнгә килгәндә безнең узган ел татар теле сәгатьләрен киметтеләр. Бу без, бу безнең өчен бик зур кыенлыклар тудырды, чөнки безнең татар телен сайлап алу мөмкинлеге туды укучыларда. Ә шулай да без төшенкелеккә бирелмибез. Сәгатьләребез өч сәгать укытсак та, без укучыларга татар теленә, ата-аналарда татар гореф-гадәтләренә мәхәббәт тәрбиялибез. Без үзебезнең укучыларыбыз белән спектакльләр куябыз, концертлар куябыз, без алар белән татарча спектакльләргә йөрибез. Һәм менә бүгенге көндә без Динә белән шушы курсларны ачып җибәр, җибәрүебез дә сезнең безгә якынлашуыгызның максат булды. Безнең сезнең белән татарча аралашасыбыз килә. Сезне татар телендә сөйләшергә, татар телен аңларга, кухнядамы, кинотеатрдамы, кибеттәме, сез бер-берегезгә оялмыйча татарча сөйләшеп, бер-берегезне аңлау дәрәҗәсенә җитүегезне Бик теләп калабыз Динә белән. Ә хәзер мин үземнең сүзләремне русча әйтергә телим.